MTV. Bugün 10 fevral. Demek bizden nidi bayram? Әйе, 14 fevral Гашыклар көне. Әле моңа өстәп, бу көнне бөтен дөнья китап бүләк итү көне дип тә билгеләп үтелә икән. Әлеге ике бәйрәмне берләштереп, мин яшәк тавышы хит парады катнашучыларының Гашыклар көненә нинди бүләкләр алуларын ачыкларга булдым. Мин Диана Таҗетдинова барыгызга да кайнар сәламнар юллыйм. Мәхәббәт һәм назга тулы тапшыруны башлап җибәрик. Киттек. Нинди генә бәйрәм булуына карамастан, хит парадыбыз кагыйдәләре үзгәрми. Сезнең тавышлар аз булу сәбәпле бер катнашучыбыз белән саубулашабыз. Әлеге җырны тыңлабызык. Карлыган кара була, берлегән кызыл була, ярларыңны ятлараса, йөрәккә яра була, ярларыңны ятлараса, йөрәккә яра була. Яшьлек тавышы хит парадының күңелле бер традициясе. Сезне премьера белән таныштыру. Дуслар, каршы алыгыз һәм тавышлар юламый калмагыз. Turmuşumның яме, бәхетем син, рәхмәт булган өчен янымда. Йөрәгемдә сагышлар тарала, сөям сине дигән чагыңда. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлеп сине яратам. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлеп сине яратам. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Üzülmesin ümidim jüpləri, ağır sizlər etməsin canım. Yılma yolu yüzünü күрсәм дә, яктырып китә дөньяларым. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлеп сине яратам. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлеп сине яратам. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Башкаларга әгәр карасаң да, йөрәгемдә уйный бураннар. Шулай өзгәләнеп яшигән, мәхәббәт утында янганнар. Яратам, яратам бер бәгырем, үзлеп сине яратам. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бер бәгырем, үзлеп сине яратам. Син алтыным, син көмешем, кадерлерәк
Кадерлерек барлык байлыктан Син алтыным, син көмешим Кадерлерек барлык байлыктан Сезәре Саид бәйрәмнәр уңайыннан бар гашыйкларны, тормышны яратучыларны котлый. Ул барыгызга да яратып, яратылып яшәргә кирәк ди ул. Сезәренең әлеге бүләк тапшыруда кешесе юк. Барыгызга да елмаюымны бүләк итәм ди ул. Рәхмәт Сезәре. Хыялымда жанны коем, синең янда жанны коем, күңелемнең иң түрендә елмаюлы карашың. Йолдызларны саныйбыз, алга барасы юлларның матурларын сайлыйбыз. Güzellikкә таң калабыз, алсы таңлар атканда, күбәләкләр кавыштыра бер-берсен таба ярлар. Уялмыйсың миңа карап, мин сине генә уйлыйм. Хыялымда жанны коем, синең янда жанны коем, күңелемнең иң түрендә Кызлар, бу көнне онытылмаслык итеп уздырырга теләсәгез, нинди бүләкләр кирәклеген бүгеннән үк әйтә башлагыз. Өйрәтәм. Матурым, минем бармакларым туңа, бу йөзек кирәк дигән аңлата. Матурым, минем билем авырта, ә монысы инде миңа спага сертификат кирәк дигән сүз. Язып куегыз. Булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булыр
ары булып кунсаң, үзем сиңа чәчәк атармын, яшәү биргән бәхетем дип, сине атармын. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Җылы яңгыр булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булармын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашып йөрмә әле, ерак-ерак җирләрдә, иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Ленар Миңнуллин гаиләле кеше һәм шунлыктан ул әлеге бәйрәмне гаиләсе белән уздыра. Тормыш иптәшемне котлыйм һәм гадәттә ресторанга барабыз дип мактанды башкаручы. Ленарның хыяллы егет җыры өчен 1320 номерына 127 кодын юлламый калмагыз. Клибын карыйк. Көзге кебек тип-тигез юллардан, текәр җибымда мин җилдерәм. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җиплүләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җиплүләре минем кулларда. Миңа Минимуллин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда, матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Гази Нурыч диеп дәшмә хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урыннарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда гөжли генә халык, плакатлары тотып басканнар. Минем мескен Лада семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемнән. Башны аска идем уйлап торам,
Кайсы эшең өчен затрудыш Яшәүләре ничек рәхәт икән Кулда дәүләт һәм көч булганда Барысы да күзгә карап тора Җипүләре минем кулларда Барысы да күзгә карап тора Җипүләре минем кулларда Җипүләре минем кулларда Син еракта калдым дип җырлаучы Айнас Аухадиев мәхәббәт турында җырларга яратуын белдерде. Һәм шуңа күрә дә ул әлеге бәйрәмне ярата. 14 февральне чын бәйрәмгә саный. Ә менә гашыклар көне белән Айнас кемне котлар, анысы билгесез. Кызларның йөрәген яраламыйм ди егет. Сөю күперендә ялгызым мин Искә алам һәрбер мизгелне Кабатланмасалар һичбер вакыт Син үтердең минем киселәренә Син еракта калдың ерак язда Мин күрмәдем сине күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Син еракта калдың ерак язда Мин күрмәдем сине күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Язмыш биргән иң зур бүләк идең Шын йөрәктән сине яраттым Аерылышу газабыннан ядып Җырым белән күңлем юаттым Син еракта калдың ерак язда Мин күрмәдем сине күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Син еракта калдың ерак язда Мин күрмәдем сине күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Сүнде сиңа булган шашкын хисләр сөюе без күптән хәтирә Барлык үпкәм яшем белән тама Ятып каламың су күзләрдә Син еракта калдың ерак язда Мин күрмәдем сине күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Син еракта калдың ерак язда Мин күрмәдем сине күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Кышка таба атлыйм киң урамнан Карлар ява яшьле күземә Карлар ява яшьле күземә Альберт Исмаил һәм Оксана Ильюб дуэты әлеге бәйрәмдә бер-берсен котлар дип уйласагыз, ялгышасыз. Альберт җитди генә әлеге котларлык кешем юк диде. Һәм моңа өстәп, бу көннең аның өчен бәйрәм булмавын, кызлар гына аны бәйрәм итеп күрүен җиткерде. Ай, Альберт, ялгышасың. Кайбер егетләр өчен бу зуррак бәйрәм әле.
Qoylarda canıyım qoylarda Yürüdün ömrüm boyuna Nide seni men görmegenmen Sen barlığını bilmegenmen Nide seni men görmegenmen Sen barlığını bilmegenmen Qoylarda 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 Yıldızlarda melle oylarda Qala yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qola yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Min yirak ellerde yürgenmen Sen barlığımni bilmegenmen Hazırgina şunu anladım Tün yuqalarımı uladım Hazırgina şunu anladım Tün yuqalarımı uladım Qoylarda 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 Yıldızlarda melle oylarda Qala yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qala yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qoylarda bägirim qoylarda Yomg'irda meyya bo'ronlarda Chiqarman men uzun yo'llarga Sening bilan birga otlarga Chiqarman men uzun yo'llarga Sening bilan birga otlarga Qoylarda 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 Yıldızlarda melle oylarda Qala yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qala yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Qala yazğansın bit yodlarga Sala yazğansın bit tutlarga Шулпан Әхмәтҗанова Гашыйклар көнендә кемне котлыйсыз дигән сорауга серле генә якын күргән кешемне дип җавап бирде. Ә менә бүләген ул әлдә сайламаган. Вакыт бар бит әле дип сөенде җырчы. Шулпан, озакка сузма. Хәзер килеп җитә ул бәйрәм. Şuda minəm şən şiksiz sur şatlıq
сөзі көңіл үшін өзі бір софлық әтияның назын тыйып яшау бәхтімнің зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең шиксез олысы Озын гомер сәламәтлек телим ямле булсын һәрбер көннегез күмәлмәсен еллар авазына шәшәк атсын тормыш гөлегез әтияни назын тыйып яшәү бәхтемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең шиксез олысы Шаулап гөрләп яшик әле җырлап урын түрдән күңел түрендә әле дә ярай сез бар диеп һәр чак кабатлыймын менә бүген дә әтияни назын тыйып яшәү бәхтемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең шиксез олысы әтияни назын тыйып яшәү бәхтемнең зурдан зурысы йөрәгемдә сезнең өчен яши хөрмәтемнең шиксез олысы хөрмәтемнең шиксез олысы Би җырлаучы Рузилә Шамхаева 14 февраль көнен чыннан да бик матур бәйрәм дип саный. Ләкин әлегә аның йөрәген яулый алган егет юк икән. Шуңа күрә мин котлаулар гына кабул итәчәкмен дип елмайды Рузилә. Бүләккә җырчы 1-2 капчык конфет сырый. Менә шулай. Яшьлек тавышы хит парадының беренче эшлеге. 3нче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз.
Җаным минем бары синең белән бәйләнде. Син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына әйләнде. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Хыялымда йөргән солтаным син, син бит миңа язмыш бүләге. Тормышымны нурга күмгән өчен өзелеп сөям бәгърем мине сине. Өзелеп сөям бәгърем мине сине. Дуслар, яраткан җырчыларыгыз өчен 1320 номерына тавышлар юларга кирәклеген искә төшереп узам. Киләсе клипның коды экраннарда, телефон кулларда. Нишләргә кирәклеген беләсез. Карыйбыз. Хит парадыбызның 2нче баскычында урнашкан резидентыбызга алкышлар. Карыйбыз. Бергә булса җиңәр без кыен булган чакларны. Сөндермәбез, сутмабыз, якын хису чакларны. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. күңелеңдәге булганны тик яшермә әйт кенә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, көтә белеп көт көнне. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. син әйткәнне мин аңлармын, ышан гына син ышан. Үзең белән йөртмә аны, миңа сөйләп син бушан. Ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. ни булса да бергә булсын, Кайгысы шатлыгы да, матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Матур тормыш куанышы, рәхәте байлыгы да. Дәва җыры белән хит парадыбызда катнашучы Субра 14 февральне гадәти көн итеп кабул итә. Сөйгән ярыңа һәр көнне яратуыңны аңлатырга кирәк ди ул. Бүләкләргә килгәндә Субра чәчәкләр, конфетлар тапшырырга ярата. Әлегә аның башкаруында җыр тыңлыйк. Ниһаять, яшьлек тавышының беренче урынына да килеп җиттек. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә беренче урын яулаган резидентны тыңлабызык.
Қаласам үйде өміріңде мен бурштауыш Қауышып болмады бәлки шондай язмыш Тек неге ұныта алмайм көңілде неге сағыныш Бәлки енді біз сенің білән танышқыны Бәлки ұшырашып болмас болса ялғышқыны Бәлкилер болса азырақ болыр ейді хислер ташқыны Қызғанышқа қаршы қалды тек юшқыны Жаным деп әйтірге де инде болыр қиын Мәхәббәт кімгедір шайыру кімгедір ойын Инде кірмәс қойын ама сенің жылы қойын Бұ дүния көрмәс демәк біздің бәхет тойын Демәк шулай yazған инде демәк шулай керек Яратам деп әйтмәсәм дә сенекі еді ерек Бәлки қышқырыр едім керіп көкірек Анасам біліп болмай тек язмаған демәк Тәзім артында матур едіп қар яуа Тек недір мұңсу кібік аппақ болған хауа Чөнки көңіліме жаныма керек менім дауа Әдімге керек болған кібік сүйгені хауа Тәзім артында матур едіп қар яуа Тек недір мұңсу кібік аппақ болған хауа Чөнки көңіліме жаныма керек менім дауа Әдімге керек болған кібік сүйгені хауа Тұрдым янымда матурым Тәмлі етіп еқлай бейт менім көз нұрым Оятасы келмей текімі жол сезмей Қайырлы ерте әдей менім батырым Қойдым да әртлі мұң тәні сафландырды су Яңа күні алдында кіші боламын емің су Янымда сұлуым уянып келе ұлым Бисмилла деп әйт қамыңар сенің юлым Әткей тезірек намаз ұйқыдан хайырлырек Бұ байлық бүтін дүние байлығынан көбірек Біздің ішлер көп әткен кейні сен ұп Сіз елмайсағыз қолғанары болыр шүп Тек әліге бұ бары тек менім хиял ғына Иншалла хиялларым шын барлық қашқыны Таныш болмасақ та көңілім сені сағына Сехірлерсін әлі мені сенің қарашқыны Тәзім артында матур едіп қар яуа Тек недір мұңсу кібік аппақ болған хауа Чөнки көңіліме жаныма керек менім дауа Әдімге керек болған кібік сүйгені хауа Тәзім артында матур едіп қар яуа Тек недір мұңсу кібік аппақ болған хауа Чөнки көңіліме жаныма керек менім дауа Әдімге керек болған кібік сүйгені хауа Тәзім артында матур едіп қар яуа Тек недір мұңсу кібік аппақ болған хауа Чөнки көңіліме жаныма керек менім дауа Әдімге керек болған кібік сүйгені хауа Мәхәббәтте тапшырыбыз ахырына да якынлашты дуслар. Гашыклар көнен онытылмаслык итеп уздырып, матур-матур бүләкләр алуыгызны телим. Яратып яшик дигән теләктә, мин Диана Таҗетдинова сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.